Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез, бүгенге чыгарылышның төп темалары. Скважинадан фронтка кадәр Татарстан нефтчеләренең җиңүгә керткән өлеше. Войну он закончил в ноябре 1945 года. Это была Австрия, Вене. Җиңү җырлары Лучта яңгырый. Балалар вокаль бәйгесенең төшерү этабы үтте. Луч телекомпаниясын без бик яратып карыйбыз. Андагы бөтен информация белән һәрвакытны кызыксынып торабыз. Әлмәттә атлы триумф. Атларда көрәш буенча Татарстан чемпионаты. Бик әйбәт результат күрсәттеләр. 6 категориyaдан 3-се безнең бронза кайтты. Бірінші апрельдә старт алган санитар-экологик 2 айлык башланганнан бирле Татарстанда 268 законсыз шүплек өемнәре барлыгы ачыкланган. Бу хакта бүген Татарстан министрлар кабинетында узган брифингта республиканың экология министры урынбасары Илнур Гыбайдуллин хәбәр итә. Беренче 15 көн эчендәге күзәтчелек органнары тарафыннан республика буенча 551 хокук бозу очрагы ачыкланган. Шуларның 268-е калдыкларны рөхсәтсез ташлау. Экология өлкәсендә закон бозу очракларына юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе Горький һәм Куйбышев тимер юлларына бүленгән полосаларны тикшерелгән махсус комиссия вәкилләре ачыкланган. Республика гражданнары тарафыннан ачыкланган хокук бозулар турында мәгълүмат барлык элемтә каналлары аша республика иҗтимагый экологик кабул итү бүлмәсенә керә. Экология 2 айлык башланганнан бирле биргә 339 мөрәҗәгать кергән. Ел башыннан теркәлгән мөрәҗәгатләр саны 1400-гә якын. Актив хемәләрдә республика буенча 63 меңнән артык кеше катнашып өлгергән. Территорияләрне чистартуга 1000 берәмлек техника җәлеп ителгән. Әлмәттә шәһәрне яшелләндерүгә 4,5 миллион сумнан артык акча юнәлдереләчәк. Бу җәмәгать киңлекләрен ямьләндерү буенча масштаблы программаны гамәлгә ашырга ярдәм итәчәк. Әлеге финанслау бәрабәренә колабыздагы авария хәлендә булган агачларны кисеп, тузган фондны яңартырга да мөмкинлек барлыкка киләчәк. Бүген инде кайбер урамнарда башкарылган эшләрне күрергә мөмкин. Мисал өчен, Герцен һәм Совет урамнарында 69 пирамидаль тупыл утыртылган. Бу агачларны сайлау аларның шәһәр шартларына җайлашуы һәм экологиягә уңай йогынты ясау сәләте. Шул ук вакытта шәһәр халкы өчен уңайлы мөхит булдыру белән бәйле. Әлмәт районында Хәтер бакчасы акциясе кысаларында 5 меңнән артык үсенте утыртылачак. Проект Бөек Ватан сугышында һәлак булганнарның истәлеген мәңгеләштерү максатыннан тормышка ашырыла. 19 апрель иртәнге сәгать 9-да Югары Акташ авылы җирлеге территориясендә узачак. Анда теләге булган һәркем катнаша ала. Олыслы агач үсентеләрен утырту өчен иртәнге сәгать 8-дә Әлмәт башкарма комитеты бинасы каршыннан автобус булачак. Аннан 16 яшьтән өлкәнрәкләр файдалана ала. Моның өчен 33 46 13 номерына шалтыратып язылу сорала. Шулай ук экраннарда күрсәтелгән электрон адреска да язарга мөмкин. Бөек Ватан сугышында җиңүгә китергән тарихи вакыйгалар белән таныштыруны дәвам итәбез. 1945 елның 16 апреле, сугышның 1395 көне. 1-2 Белоруссия һәм 1 Украина фронты гаскәрләре Берлин стратегик һөҗүм операциясын башлый. Аның максаты тиз арада немец фашист армиясын тулысынча тармар итү, Берлинны алу һәм Эльба елгасына чыгу. Бу максатка ирешү өчен фронт гаскәрләре 40 мең артиллерия тубы һәм миномет, 6300 танк һәм үзйөрешле җайланма, 7300 самолет куллана. 2 Украина фронты гаскәрләре Чехословакиядә Бржецлав шәһәрен, Австриядә Венадан төньяктарак Гавайнсталь, Траунфельд, Шнейнбах, Манхартсбрун, Штеттен, Цеобендорф торак пунктларын азат итә. 3 Украина фронты гаскәрләре Дунай елгасының көньяк ярында уңышлы һөҗүмен дәвам иттерә. 1945 елның 16 апрелендә барлык фронтларда дошманның 110 танкы һәм үзйөрешле орудиясе 80 самолеты бәреп төшерелә. Җиңү көнен бәйрәм итүгә 23 көн калып бара.
Бу чор тарихка фронттагы җиңүләре белән генә түгел, хезмәт җиңүләре белән дә кирип кала. Нәкъ менә сугыш елларында фронтны кирәкле ресурслар белән тәэмин итә алган һәм җиңүгә өлеш кертә алган зур татар нефте тарихы башлана. Фронтовиклар һәм нефтчеләр турындагы истәлекләрне аларның нәсел һәм хезмәт дәвамчылары кадерләп саклый һәм истәлекләре белән уртаклаша. Камал Минхажулы Губайдуллин Уфа губернасының Стәрлетамак өйәзе, хәзерге Башкортстан Республикасы Гафури районы Бозык авылында туган. Скважиналарга җир асты һәм капиталь ремонт ясау мастеры. Әлмәт Браулау кадрлар мәктәбен тәмамлаган. Нефтчене хезмәт юлы сугыштан соң ук Татар нефть трестының баулы эре нефть промыслында башлана. Нефть һәм газ чыгару буенча оператор, җир асты һәм скважиналарына капиталь ремонтлау цехы мастеры, инженер-технолог була. 1966 елда Ленин ордены белән бүләкләнә. Нефтчеләрнең хезмәт династиясенә нигез сала. Ул 3нче буында бүген дә дәвам итә. Аның оныгы Светлана Аблашева Прикам нефть идарәсе нефтьне комплекста әзерләү һәм суырту цехында икътисадчы булып эшли. Ул безгә бөек ватан сугышы ветераны булган бабасы турында сөйләде. Дед пришел сразу после войны. Он пришел сначала в Туймазанефть. В 1947 году он... Бабай нефть сәнәгатенә сугыштан соң ук килә. Башта Туймазы нефттә эшли, 47 елда баулы участогына күчә. Ул вакытта Татар нефть баулы эреләштерелгән нефть промыслы була. 60 елларда Алабугага күченә. Сюда в Елабугу. Камал Губайдуллин авырлыклардан һәм катлаулы бурычлардан курыкмаган эш кешесе иде дип бабасын искә ала Светлана Владимировна. Бу хакта аның бүрәкләре сөйли. Ул Ленин ордены һәм 2нче дәрәҗә ватан сугышы ордены кавалеры. Каһарманның сугышы һәм хезмәт бүрәкләре беркетелгән костюмы фронтовик һәм нефтче Камал Губайдуллинның данлы хәрби хезмәт юлы истәлеге буларак Светланада саклана. Он все-таки фронтовик, прошел войну. Ул фронтовик сугышны узган, шулай да сугыш турында сөйләмәде. Яралануын беләм. Муенында, аякларында кыйпылчыклы җәрәхәтләр булган. Аягын кисәргә тиеш булганнар. Тик ул ризалашмаган. Дәваланып, яңадан фронтка кайткан. Сугышны ул 45 елның ноябрендә Австриядә тәмамлый. Вылечил, вернулся на фронт. Войну он закончил в ноябре 1945 года. Это была Австрия, Вене. Губайдуллиннар гаиләсенең тагын берничә әгъзасы, хатыны Гөлҗәннәт Әхмәдулла кызы, кызлары Рита, тагын бер оныгы Ирина, шулай ук Светлананың ире Сергей Юрьевич үз гомерләрен нефть җитештерүгә багышлый. Сергей Прикам нефть идарәсендә нефть һәм газ чыгару буенча оператор булып эшли. Хезмәт династиясенең гомуми стажы 100 ел чамасы. Но это поколение людей, наверное, все-таки... Бу буын якыннарыбыз, туганнарыбыз. Бу без горурлана торган, горурланырга тиешле буын. Аларны онытырга да, йөзләренә кызыллык китерергә дә хакыбыз юк дип саныйм. Забывать. Ну и которых мы не вправе подвести. Рәдифә Нугманова, Рамил Базардинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөек ватан сугышында җиңүнең 80 еллыгына багышланган чаралардан безнең телекомпания коллективы да читтә кала алмады. Бүген җиңү аккорды вокаль бәйгесендә катнашучылар студиядә дулкынландыргыч сугыш җырларын яздырды. Җиңү аккорды проекты бәйге генә түгел, ул каһарманнарны искә алу, тарихи хакыйкатьне саклау һәм үсеп килүче буынны патриотик тәрбияләүнең мөһим этабы. Һәр катнашучы җыр башкарудан тыш визиткада әзерләп үзенең мавыгулары һәм әлбәттә җиңү көненең аның өчен әһәмияте турында сөйләде. Привет, друзья! Меня зовут Рахматуллин Дель, мне 7 лет. Хожу в 4 класс. Я занимаюсь творчеством и люблю музыку. Я занимаюсь вокалом в студии «Голос». Я хочу вам подарить песню в своем исполнении. И надеюсь, что она вам очень понравится. Надеюсь, у меня все получится. Төшерүчеләрдә буыннар дәвамчылыгының үзенчәлекле атмосферасы хөкем сөрә. Катнашучылар арасында кайчандыр әти-әниләре үзләре телекомпания проектларында чыгыш ясаган балалар да бар. Хәзер алар балаларның иҗат башлангычларына ярдәм итеп, дәвамчыларын гырурланып озата баралар. Шуларның берсе Яңа Кәшер авылыннан Гөлнара Рәхмәтуллина. Ул үзе дә безнең Әлмәтнең алтын тавышы проектында катнашкан иде. Республика күләм, халык ара, төбәк ара, үзебезнең Әлмәт үткәргән конкурсларда бик теләп катнашабыз. Без инде авылдан булуга карамастан, безнең балаларыбыз Аллага шөкер үзләрен бик уста күрсәтәләр дип уйлыйм инде мин үземчә инде менә. Луч телекомпаниясын без бик яратып карыйбыз. Андагы бөтен информация белән һәр вакытны кызыксынып торабыз. Без инде бу Луч телекомпаниясының конкурсында бик теләп катнашырга булдык. Чөнки инде бу яңа формат, балаларның инде үзләрен икенче яктан күрсәтү мөмкинлеге. Потому что мы пилоты.
Девушки, я девушки потом. Хәзер эшне мәртәбәле жюри дәвам итәчәк. Ә инде 22 һәм 23 апрельдә Луч телекомпаниясенең социаль челтәрләрендә халык тавыш бирү этабы узачак. Бу ялларда Әлмәтнең ат спорты мәктәбендә атларда көрәш буенча Татарстан Республикасы чемпионаты узды. Исегезгә төшерәбез, 2022 елдан Татнефть уникаль татар токымлы атлар үрчетүдә һәм яңа буын чемпионнар тәрбияләүдә актив ярдәм итә. Бу юлы ярышлар компаниянең 75 еллык юбилеен бәйрәм итүгә багышланган иде. Анда республиканың 11 районыннан 39 спортчы катнашты. Узак кына көрәш көннән соң Илнур Тажиев чиста җиңү яулый. Бу очраклы түгел, алдагы ярышларда очрашканда мин аның тактикасын өйрәндем ди ул. Әзерләндек бүгенге ярышка. Күптән теләгән идек, чемпионат атаны җиңеп, чемпионат мирга барырга, үзебезнең даныбызны якларга, Татарстанның данын якларга. Бу бик көчле соперникларның берсе. Мин аның белән күптән эләккәнем, очрашканым бар. Бик көчле соперник. Әлхәмдүлилләх, җиңү безнең якта булды. Уңыш безнең якта булды, әлхәмдүлилләх. Чиста җиңү бары бер очракта гына. Көндәш билбавына тотынып, аны аттан бәреп төшереп, аяклары җиргә кагылган очракта ирешелә. Җиңелгән Илнур Гобайдуллин бердә кәефен төшерми. Ат белән идарә итү осталыгы аңа әтисеннән күчкән. Бу алдагы көрәшләрдә җиңәргә ярдәм итәр дип өметләнә. Менә атка утырасың бит инде, утыргач, теге кеше поводлар тарта башлый, уңга сулга бурылганда борылырга поводны кирәк түгел дип аңлыйм мин. Аны син тәнең белән, гәүдәң белән күрсәтсәң, син сулга бурыласың килә, уңга бурыласың килә дип. Ул аңлап үзе бурыла. Ат спорты мәктәпләрен ачып һәм финанслап, нефтчеләр әлеге спортка масса күләм характер бирә алдылар. Бүген атлар белән йөзләрчә балалар һәм яшьләр мауга. Спортчылар даими рәвештә республика, бөтен Россия һәм халыкара ярышларда җиңү яулыйлар. Былтыр безнең егетләребез в составе сборной России катнаштылар 5-нче күчмә халыклар уеннарында. Бик әйбәт результат күрсәттеләр. 6 категориядан 3-се безнең бронза тап кайтты. Бу безнең әйтегендә кайда хәзинә, өстәлә инде менә шулай. Ярышлар 4-нче мәртәбә уздырыла һәм һәр очрашуда республика районнарыннан яңа командалар өстәлә. Мисал өчен, бу юлы беренче тапкыр Сарманнан көрәшчеләр катнаша. Көрәш башланыр алдыннан спортчылар менә шундый шакмакны ыргыта. Нинди төс чыга, шул төстәге пояслы спортчы үзенә атны сайлый ала. Чемпионат ат спортын һәм милли традицияләрне яратучылар өчен чын бәйрәмгә әверелә. Тамашачылар һәр мизгел хәл иткеч була ала икән аңлап, игътибар белән ярышны күзәттеләр. Барлык көрәшләрдән соң бүләкләү тантанасы булды. Иң яхшыларга лаеклы бүләкләр тапшырылды. Соперники были достойные, борьба была упорная. Все отлично, только позитивные эмоции получил. Команда зачетында 3-нче урынны Ознакай районы командасы, 2-нче урынны Әлмәтлеләр яулый. Җиңүчеләр исеменә Лениногорск районы спортчылары лаек була. Татнефть корпоратив спорт ярышлары дәвам итә. Ял көннәрендә волейбол буенча ир-атлар турниры узды. Беренче урын өчен көрәш ничек үтте һәм кайсы команда җиңүче исемен яулады? Алдагы минутларда Алсу Нуриева сөйләр. Җиңү өчен Татнефть төркеме предприятиеләреннән 22 команда көрәште. Катнашучыларның географиясе һәр вакыттагыча киң. Турнирга республика районнарыннан гына түгел, Тольятти һәм Мәскәүдән дә киләләр. Ярышлар 2 көн дәвамында Татнефть спорт комплексы һәм тормыш стиле фитнес үзәгендә узды. 4 уен зонасы мавыктыргыч матчлар үзәгенә әверелде. Волейболда һәр уенчының үз роле бар. Айрат Хаяровка либеро булу ошый. Волейбол белән 4-нче класстан бирле шөгыльләнә. Һәр кеше үз позициясында уйный. Нинди номерда тормаса да, ул барлыгы үз позициясына барып, шунда уйный инде, шунда утыра. Позиция минем либеро. Мин ортагы линияда гына уйныйм, атаковать итмим, подача подавать итмим. Бүтән төшкән тупларны мин күтәреп барам инде.
Командаларны төркемнәргә бүлделәр. Көндәшләр 2 җиңүгә кадәр уйнады. Барлык уеннар да бик динамик иде. Беркем дә бирешергә теләмәде. Спортчылар югары дәрәҗәдәге уен, яхшы үзара бәйләнеш һәм тупны алуда яхшы күнекмәләр күрсәтте. Татнефть профсоюзы рәисе Ривдар Хамадияров волейболны ачу тантанасында ук билгеләп үткәнчә, бу спорт төрендә бердәм команда рухы мөһим. Волейбол спортның иң командалы түрі дияр иде. Аны уйнаганда һичшиксез үзегезнең бердәм икәнне күрсәтергә кирәк. Татнефть кыйммәтләренең берсе без бер команда. Бу уенда да моның шулай икәнен күрә алабыз. Татнефть компаниясендә волейболны үстерү өчен барлык шартлар да тудырылган. Спортчылар алардан рәхәтләнеп файдалана һәм очрашуда югары әзерлек күрсәтте. У нас в Альметьевске есть федерация волейбола. Безнең Әлмәттә волейбол федерациясе бар. Үз вакытында бик яхшы уенчылар әзерләделәр анда. Алар хәзердә уйный. Соңгы мактанырлык нәтиҗәләрдән ул 5-6 апрельдә узган Ягулык энергетика компанияләр турнирында җиңүбез. Безнең җыелма команда анда 2нче урынны яулады. В турнире топливно-энергетических компаний. Команданың чемпион булу мөмкинлеге бар иде. Уеннар кызган саен беренче планга уенчыларның стресска чыдамлыгы һәм капитаннарның лидерлык сыйфатлары чыга башлады. Мондый минутларда командаларның бердәмлеге аеруча мөһим иде. 2 көн йомгаклары буенча 3нче урында Оснакай территориаль беренчел профсоюз оешмасы командасы. 2нче урында Татнефтедор уенчылары булды. 1нче урында Танека командасы яулады. Алсу Нуриева, Лия Муратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.